Odamlarni boshlaymiz, eshitamiz. Studiyada Oyzat Shaymardanov. Bugun bizning programmada. Shirat zurlarga jitdi. Bu atnada Kremlda respublikanın tüp rishvetchilerin fosh ettiler. Kimning quli yunlu? Половину акшаны кисесенгер салып бара. Полно. Тарихта ул 3 тапкыр урланган, әмма шыдаган футбол буенча дөнья кубогынын Казанда күргәннәре. Без аңа кагыла алмыйбыз, ләкин инде 2 айдан ул кайсы төрлинең җыелма командасы кулында булачак. Яш архитекторлар Октаныш әнәген парклы итмәкче. Минтимер Шаймиев моны ничек кабул итте? Авылдашлары ни уйлый? Көтеп алабыз бу паркның ачылуын һәм сакларбыз. ТНВ милли кадрлар әзерләү буенча беренче конкурсны тәмамлады. Без ел сайын бу конкурсны үткәрәчәкбез. Татар телевидениесендә кадрлар мәсьәләсе нигә үзебезнең кулга кала? Милли кадрлар әзерләү юнәлешендә бу максатчан әзерләү юнәлешендә зур адым дип саныйм мин. Ришвәт бирәләр һәм алалар. Бу атнада Татарстанда шундый яңа фактлар тетрәтте. Аларны Кремльдә утырышта яңгыраттылар. Ишракларның күпчелеге җитәкчеләр вазифаи затларның закон өстенлеген саклап түгел, ә үз мәнфәгатьләрен кайгыртып эш итүеннән. Әгәр иң югары органнарны алсак, ул сәламәтлек саклау, мәгариф министрлыклары, министрлар кабинеты аппаратында ришвәтчелеккә киртә кую өчен чара күрелмәү ачыклана. Районнарның да үз эшлеге бар: Балтач, Балык бистәсе, Тукай районнары. Бер ай элек Левада үзәге шундый кызыклы гына тикшерү нәтиҗәсен бастырды. 19 гыйнварда 1600 кешедән социологлар Россия халкын иң борчыган мәсьәләләрне белешә. 38% сораштырылучы ришвәтчелекне атый. 10 ел элекеге белән чагыштырганда бу сан 15%-ка арткан. Нияз Рахман ришвәт алуның иң яңа сулары белән танышты һәм бу авыруга дәва табылырмы дигән сорауга җавап эзләде. Недостатки в работе выявлены на всех объектах, где проводился мониторинг. Но особенно это касается республиканских министерств. Кремль киңәшмә көтү. Марс Бәдретдинов шығышын зал тында алмай тыңлый. Бу атнада ул ришвәтчелек җепләрен сүтә алмастай үрелгән оешма һәм алар белән идарә иткән җитәкчеләрне атады. Исемлектә сәламәтлек саклау министрлыгы һәм аның элеккеге башлыгы эш материалларына караганда җитәкче бер юлы 2 урында акча алып яткан. Конгрешлар исемлегенә Казан медицина университеты да эләгә, элеккеге министр монда үзе кафедра белән җитәкчелек итә, моннан тыш министрлык хезмәткәрләрен дә эшкә урнаштыра. Ләкин бу закон бозу очраклары әле моның белән генә төгәлләнмәде тикшерүчеләр. Марс Бадретдинов элеккеге министр хәтта студентларны укырга алу эшләрендә дә катнаша ди. Министр мае 15 года. Министр 2015 елның май аенда медицина университеты студентлары алу өчен махсус комиссия булдыра. Бу үзәкләштерелгән контракт нигезендә. Әлеге комиссия исә районнардан булган тәкъдимнәрне карый һәм булачак абитуриентларны билгели. Моннан тыш министрлык белем бирү оешмаларына кагылышлы законнары буза. Без шуны ачыкладык. Хәтта кайбер студентлар укырга түбән баллар белән алына, ә әтиәниләре билгеле урыннарда эшләүче кешеләр була. Министр һәм аның хезмәткәрләренең бер юлы 2 урында утыруы гадәти күренештер эшвачылыкә каршы көрәш вәкилләре, чөнки закон бу мөмкинлекне бирә, ә инде аның үз мәнфәгатьләрен кайгыртып, үз файдасына эшләү эшләмәвен бары тик тикшерү генә ачыклый ала. Беренчедән, ул закон безгә шундый возможностьлар бирә. Безнең шул ук, мәсәлән, шул госслужащийлар, муниципальный служащийлар, алар дополнительно шул мәнфәгат конфликтлары булмаса, алар дополнительно эшли алалар. Медицина университетында укучылар югарыдагы ришвәтчелек хакында беләме һәм уку йортында коррупция бармы? Бүтән закон нигезендә һәм белемнәргә нигезләнгән. Я не знаю никакого личного опыта. Минем үземнең бу эшкә юлыкканым булмады, шуңа күрә төгәл генә әйтә алмыйм, ләкин имеш-мимешләр йөри. Республиканың клиник офтальмология хастаханәсендә ришвәтчелек җилләре нәкъ менә моннан 2 ел элек барлыкка килә. Тикшерү материалларына караганда, бердә эшләүче хезмәткәрләр пациентларны түләүле хезмәтләргә этәрә, аннары исә махсус фонд аша бу хезмәт өчен компенсациягә ия була. Салынган зыян күләме миллионнаган сумнар белән исәпләнелә. Тенту һәм тикшерүләр быелның март аенда уза хастаханәдә катаракта авыруыннан линзалар сатып алу белән бәйле схема булдырылуы ачыклана. Элеккегә баш табиб шул рәвешле ялган фирмалар аша 4000-дан артык линза сатып алу өчен килешүләр төзи бу эш материалларыннан. В результате использования посредников и коррупционных схем... Нәтиҗәдә арадашчылар һәм ришвәтчелек схемалары кулланып, офтальмология клиникасы сатып алган линзалар саны 1,5-га кыйммәтләнә. Мисал өчен, Свердловск өлкәсендә бер линза бәясе 900 сум була, ә күрше Башкортстанда ул 1,5 000, ә бездә 2,5 000. Менә шуннан санап карагыз. Нәтиҗәдә 2017 ел ахырына чират 18,000 кешегә җиткән Людмила Гуния офтальмология клиникасында күзенә операция ясата, табибка эләгү өчен чират иде, бары тик түләп кенә керә алдым, ди.
На бесплатные записи уже не было там. Табибка Олегу үшін бұшла язуылар біткен еді енді 5-6 ай кетерге керек дейділер. Оның қадар уақыт юғы еді. Нәтижеде 1700 сум төлеп бірінші тапқыр табибка Олегтік. Әбу Түбенкама район қоста қанәлсі, онда да оқша үшілерге үйренелер береді. Қолықны медицина көзетуі закондарына бұзып өткерілі ашықлана. 2016 елда 11 мін кіші текшірілі, мұна 12 миллион сум ақша бөліні. Әмі текшірі ұзған кішілер соны орттырылып язылған бұла. Самые абсурдные стали приписки фактов обследования мужчин. Оқылға сыймаған факт, иротлар гинеколог хам мамологта күзету ұзған деп язылған. Біздің комиссия шондай 930 шырақтан ашықлай. Речуатшылық қонат жеген 3 министрлыққа бүгін дағуалар көп бұл сәлеметлік сақлау білім беру хам мәдәниет тұрмақлары. Районларға да шілтелер юқты өгіліп, Олташ, Болық, Бестәсі хам Туқай районларына. Бұлар ауыл құжалығы жер мәселесіне шақсы ішенікке бейлі. Мысал үшін Тілеші районында Башқарма комитетінің әлекігі рейсі Рүстем Нұрлин өзі фирмалар болдырып ішке туғанларын ала. Үшілеген жетекші, ол түрлі өз яқын, оңа яқын болған, оның туғанлар, екі неде болса дұслары болған түрлі фирмаларда үшілеген нелер бойынша олар муниципал контрактлар заключеткендер. Өз мәнфағатлары пайдасына үш ету ұшырақлары елда Данил орта бара узган ел Татарстанда ришвачилікке бәйлі 800-ден артық іш қозғатылы. Нәтижеде 77 кіші хөкім етілі, 370 муниципаль қызметкер жауаплыққа тартылы. Прошлый год было наказано 9 лиц, замещающих госдолжности. Это на уровне министров, вице-премьеров. Считаю, что в основном 90% это ошибки из-за невнимательности или из-за неумения. Профессионально надо все это заполнять. Вот конфликт интересов, там, родственники, там, сын или это. Но жизнь есть и жизнь, республика не такая большая. Текнишек кіні қызғаныш болмасын, көпілер судан құры шыға, мұны ришвачилікке қоршы күрәш уәкелері де оңлый. Қорақны қолынан тұтмасан, уақытында жауаплы қатартмасан, ол өз жағасын олмасқа мүмкін. Мұнда законларының қырыслығы жетмей. Көбісі көп кіші оның законның қырыслығы жетмей деп әйделер енді. Ең мұхимы ол әр кішінің оңлауы. Міне, мен өзім өрнек болырға тиеш, һәм әлбәтті мен законны бұзмасам, ол жетекші мені шыла ойларға тиеш енді. Мен өзім өрнек болырға тиеш. Қолық ришуатшілі қар тұрмақта қыр үлкөді бар, оның білен бұлай ғына күрәші болмайды. Я думаю, что в экономической сфере, там, где крутятся большие деньги. С детства воспитывать совесть и отношения правильно к народу, к обществу. Татарстанда қарун бірінші кіші ришуатшілік білен шыраша, демек күрешті профилактикада керек, шынки қойбір жетекшілер болдырған кертелер өзлері өк ришуатшілікке юл аша. Нияз Рахман, Ильшат Махаматов, Александр Лабанов, Ең Оғасыр каналы. Программаны давам етебіз, қазір отнаның төп уақиғаларына көзету ясық. Рустам Минихановның Қытайға 2 күнлік іш сәфәрі тәмамланды. Сөз иқтисади қызметтестікті арттыру турында барды. Президент Татарстан Чжизян шекле форумында шығыш жасады. Нәтижеде Алибаба, Жилли, Мэйях, Пико, Хиквижн кебек компаниялар белән интернет-коммерция, мәгълүмат коммуникация һәм автомобиль җитештерү тармакларын 2 ел ішінде файдалы итеп җәелдерү буенча мөмкинлекләр каралды. Динамика торговых отношений тоже показывает позитивные изменения. Митемир Шамиев президентка Бұлғарда түліші объектларын тәғдім етті. Құлғали қунақына комплексынан тыш, файе, мұнша түлішілі тұқталмай, ер бойы проектіна амфитеатр, бассейн, ел зонасы кіртілген. Тұрабыра теннис спорты, велосипед юллары баулар үшін ойын майданшықлары да бұлдырылашақ. Фәрит Мұхаммадшин Татарстан журналистларын матбуғат күні біле құтлады. Сіз жәмғиетінің іштимағы рухын белгілеп, социал қиметлер болдыруға, хәм кіші тұрмышына дүріс юнәліш бүріген мұхим өліш күртесіз. Хәр уақыт іштимағы тұрмышта актив қотнашығыз, елі бір журналистикасының көркем ғұрыф ғадетлерін дәуам етігіз деп тілі ел құтлауында. Илсур Мерчин Қозан генпланы проекты бойынша ашық тыңлауларына актив рәвіште өздіруге қошты. Олар 29-шы майда башлана. Документтің хәзіргісі 2007 жылда қабыл етілген һәм ол 20-шы жылға қадар ғәмәлде болырға тиеш еді. Ләкин қойбір көрсеткішлерге енді ерішілген. Яңа документта да болған яшіл зоналарын сақлау һәм яңаларын болдыру бойынша шаралар қаралған. Бұл отнада жемағатшілік архитектур десант проект. Оқтаныш районы Әнег ауылында Ментимир Шаймиевнің туған жерінде парк болдыру тәғдімі бойынша фикір алышты. Яшырып айтмейм, қызықсыны зор, фикірлер де түрлі. Іш мұнда паркны ясау-ясамау турында түгіл, ә халығаның нинди болырға тиішті турында фикірлеші. Мүмкінліктен пайдаланып, бүтін журналистардың бірге жиылған уақытында Бәлүр қалам фестивалінде Ментимир Шаймиев бұл тәғдімге қарата өз қарашын жеткірді. Әйдәгіз, аны тыңлайық. На днях появились очень много сообщений, интернет или печати и так далее,
в отношении парка, сквера на моей родине Ванякова, где я родился и где музей моего папы. Действительно, ко мне напросились разработчики, это они сами себя называют архитектурный десант. Ведь уже Арибис сизге кресиде, мне энек буйнша бизге шундай. Бурыш буйлды, без мында парк сквер ясарга тиешбез. Когда я их послушал, ну ребята такие, ну преданные своему делу. Ну, может быть, они кто-то и в сельском стене жил, там, как, там, фонтан Ваняков и так далее. Ну, я очень терпеливый, с огромным удовлетворением, что есть такие ребята, одержимые. Они где-то, значит, по одержимости не уступают герою 12 стульев. Я внимательно послушал, ну, это сходу понял, журналисты все же. Я медленно так им говорю, да, Васюки, раз сказал, продолжает докладывать и так далее. Мне еще больше нравятся они, нравятся. А мне не до этого, я знаю, что такое деревня, что за жизнь там. Еще раз, да, я говорю, действительно настоящие Васюки. Ну, ребята, я сказал, продолжать работать. Когда их провожал, я им сказал. Я говорю, ребята, главой администрации Актан Шамитища нам надо согласовать. Потом руководителем Пуши Ауловитинанда, бывшей райсинтер Калининского района Поисева, значит, я говорю, там руководитель органов местного самоуправления есть. Я говорю, с ним надо согласовать. Потом вот приедем, там посмотрим и будем решать. Bu adnada bizim icat türkümü Oqtanın şaqlarına ənəkkə yol aldı. Həm bu yanalıqını Mintimer Şəripovicinin avuldaşları Niki qabıl etuvu bilən qızıqsındı. Onlar üçün bu parkına tuğul ikən. Bu buayında xamanda tüzüklənir, maturlanır deyib kütüb qalabız. Bu parıq tübürlərdə bir qeybət bit. Oluq buanış bit ol. Ənək xalqına da buanış. Kütüb olabız bu parıqdan qoşulun, həm soqlarbız. Міне ол паркның проекты, эскизлары ол әнег ауылындағы буаның шушы ярларында барлыққа келерге тиеш. Ол біраз таушалған хәлді, язғы таушудан соң оққан су өздері қолған һәм көпір тұра. Йұртлар үрде орнашқан. Проект тұрмышқа ашса, буаның тиресі де ауының өзәгі де түптен өзгерешек дейлер. Мұнда жерлікте болашақ паркның проекты бар енді. Шарлауқлы буаларыны көріп сұқланалар, тарихи йұртларыны көріп тіл шартлаталар. Буа бар бетінде ол жемірхәлде. Жемірхәлде еді. Шуны ремонтлаудан келіп шыққан іш бұл. Ол мәселені қозғалтқаштың біз міне ойлаштық та, шаршайық іште шул мәселені көтерді. Енді екі ауыл арасында жоған жерлікті міне арасынан су аға өтінде шошы жерге екі ауылына бірлестірсен үшін бір мемориальный комплекс шығарға болдық енді. Әнек ауылы тәғдімін Қазанда көтеріп олалар. Әнек ауылы бірінші президентінің туған ауылы. Мұнда оның балашағы өте. Шоңа да паркны бұлдырушылар ял ете орынында Минтимер Шаймиев шахысын өзекке ала. Оңа әнек тұрмышы неші келінті ясаған. Паркта шул шырдағы ауылының көрінішілерін бұлдырырға тілейлер. Әтті сабан тұйы пішмағы да орын алыр деп күтілі. Мұнда енді бұл жерлікте біздің балаларға, өнерға комплект дейлем на ұшы жүрттішілерді кинотеатр бұла. Ментимер Шариповичның бюсті да барлыққа келерге мүмкен парк 7 гектарны білер деп күтілі. Ол үшіліштен тұра, мемориал боқша, балалар шәхәршегі фестиваль майданшығын бұлдырырға тілейлер. Паркның мақсаты біріншіден жерлі халыққа шартлар тудыру. Шарлауықлы бұа комплекс әнәг ауылы білен Пуша ауылын бірлештірешек. Әбу ауыл жерлігінде 1700 ләп кіші ешей. Орта мәктепті 189 бала білім ала, 91 сабай балалар бақшасына ере. Олар үшін қазір 120 орынды заманша яңа бина түзілі. Сонғы 2 елда 20 ләп яңа юрт үлгірткенлер, яғни халқы арта барған ауыл үшін бұ İkilete şatlık. Kuvanmayışı kuvanam, elu bir min nesil bit. Ona kuvanmayışı bulamayız. Ben de nikken şahında barıp muzeylerle kirebip, onların kertişkilerini kurebip, şeri vabdini, şakırt vabdini kurebip. Bağlara oyun meydanışıkları en mühimi kerek. Bağlarına bitindir bizden tere yok. Bilen tere yok tutanıp bülüde oyun en birinci rolünü alıp tıra. Yeş koyulelerge
балаларга бу парк бик керек. Бу объектны инде без бик керек деп саныйбыз, чөнки инде безнең Пуша авылы бик зур авыл, яшьләребез дә бик күп авылда. Бу буа инде һаманда төзекләнер, матурланыр дип көтеп калабыз. Инде яшьләр шунда кичләрен матур итеп үткәреп дип өметләнәбез инде һәм инде бу объектны бик көтеп торабыз. Икенче яктан бу туристларны җәлеп итәр өчен форсат ди халык Әнәк авылында Минтимер Шәймиевнең әтисе Шәрип абыйның нигезе бүген музей булып эшли инде. Биредә Шәймиевларның нәселенә караган 700 ләп экспонат исәпләнә. Йорт җиһазлары, кулланган әйберләре, Шәрип абыйның күн плащы, нәсел шәҗәрәсе, 1907 елгы Коръән, Минтимер Шәймиев уйнаган шахматлары, гаилә фотосурәтләре һәм башкалары, ягъни паркны монда музей проектының дәвамы буларак күрәләр. Безнең уй-хыялларыбызда бу күптән йөри иде. Чөнки менә җәмәгать үзәге ачылды безнең 8 декабрьдә үткән елны. Без инде үзебезнең уебызча менә шушы җәмәгать үзәгендә каршы алып кунакларны Шәй Мөхәммәт мәчетенә Минтимер Шәриповичның бабасы исемен йөрткән олы мәчеткә кертеп, аларны инде зиратта булып, һәм мелиорация министры вакытында эшләткән буасы тирәсеннән җәяүле экскурсия үткәрү безнең күптәнге хыялыбыз иде инде. Әнәклеләрнең тел төбеннән аңладык. Бу үзгәрешләрне түземсезлек белән көтәләр. Алар өчен бу парк беренче чиратта юк ташлары олуғ шәхіз, сәясәтші, бүтін планета татарларының атасына хүрмәт білгісі. Аңнан инде ауыл жерліклерін яңаша үстіру мүмкінлігі де. Ақтаныш районынан Айзат Шаймарданов, Фуад Ғайсин һәм Була Шафиғолин. Яңаға сыркын ала. Бүген Татарстан матбугат көне журналистларының хөнәри бәйрәме. Бәллүр Каләм хөнәри осталык фестивале җомга көне республиканың иң талантлы журналистларын бер сәхнәгә җыйды. Алар арасында хезмәттәшләребезнең дә булуы безнең өчен горурлык. Телевидениенең генә түгел, татар балаларының дәвәнисе Әлфинур апа Хисамиева хөнәргә тугрылык өчен. Операторыбыз Владимир Гурьянов, объектив аша караш Венера Аитова журналистикада исем номинациясендә җиңде. Каналның декорациялар бүлеге баштығы Альберт Гәрәев Татарстанның атқазанған матбуғат қызметкәрі есімі алды. Құтлыйбыз аларына. Хезмәттәшләрнең котлауына түгел, бу милли журналистиканың киләчәге турында уйлану вакытыда. Милли белгечләр әзерләү өчен югары уку йортларында бюджет урыннары булмау ата-аналарны борчуга сала. Бу атнада шундый фикерләрен алар безнең телеканал җитәкчелегенә җиткерде. Шулай туры килде, нәкъ бу атнада безнең телеканалда Әйдә ТНВ-га конкурсы төгәлләнде. Анда 41 бала катнашты. Алар 3 сынау узып финалга 3-ү калды. КФУ-да татар журналистын укыту өчен бюджет урыннары булмаячак. Шуңа да телеканал берничә елдан безгә эшкә киләчәк кадрларны әзерләүне үз өстенә алды. Бу мәсьәләне шишуның бер үрнәге. Гомумән алганда, әлеге өлкәдә глобальрәк программа кирәклеге ачык. Хәбәрчебез Айгөл Бәдретдинова милли журналистикага ихтыяҗ турында. Грант откан Сирина Сакапова бүләкләнә. Менә алар булачак татар журналистлары, беренче мәртәбә кинода төшкән яшь актрисалар кебек объективлар үзәгендә. Әмма бу кызлар тагын да катлаулырак юл милли журналистика юнәлешен сайлады. Бәйге турында миңа беренче турның иң соңгы көнендә үземнең апам шалтыратып әйтте. Кердем, интернеттан эзләдем, яздым, җибәрдем. Менә Лениногорский кызы Сирина Сахапованың конкурсның икенче турына җибәргән эше ул жюри әгъзаларында кызыксыну тудыра. Таныш булыйк. Мин Сахапова Сирина. Җиңелләрдән булмады. Бу сайлау милли журналистиканың киләчәге белән бәйле. Кандидатлар татар телендә камил сөйләшергә дә, креатив фикер йөртергә, кадрда үзен тота белергә һәм камерада аны яратырга тиеш иде. Әлбәттә, моның өчен күпме дә булса тәҗрибә кирәк. Менә мәсәлән, Алия Сабирова бала чактан Арча телестудиясенә йөргән. Шуның өчендер кадрда үзен чын профессионаллар кебек тота. Журналист өчен начар һава торышы булмый. Шулай ук төрле ситуацияларга да яраклашырга тиеш. Ул инде бөтен Россия һәм бөтен дөнья конкурсларында җиңеп чыкты. Без аның белән хәтта Ригага барып, кино төшереп кайттык. Җиңмәсәң инде бу безнең өчен катастрофа булган булыр иде. Мин инде алга карарга яратмыйм, бары бер күңелемдә өмет яшәде. Мин инде ышандым, теләгем зур иде шуңа күрә. Бик шатмын. Үзләреннән бигрәк әтиәниләр шатлана. Журналистик һәм медиакоммуникацияләр югары мәктәбендә бюджет урыннар юк. Бу федераль үзәк таләбе. Татар телле милли тәрбияле балалар нәкъ менә авылларда күп бит. Ә аларга баланы укыту өчен елына 100 мең акча табуы шактый кыен. Отсутствие бесплатного образования для национальных журналистов лично я воспринимаю как, если не трагедию, то большую проблему для национальной журналистики. Әйдә ТНВ-гә проекты бу проблеманы чишүгә юнәлтелгән. Өч финалист кызны ТНВ каналы журналистика югары мәктәбендә үз хисабына укытачак. Бу ел бит инде башта бюджетный урыннар юк икән. Беш бүтән елларны булган бит инде ул бик борчылган ел инде. Ничек булса да инде кайсы җирдә заочный семинар кереп карарга микән, төрле уйлар уйлап җирдек.
Аннар бу конкурс килеп чыкты. Шул журналист булырга теләүчеләр нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Әле мәктәп кенә бетерүче кызларның профессиональ дәрәҗәдә танылган шәхесләрдән интервью алулары халит кешеде. Алар үзләренең фикерләү дәрәҗәсендә, мәгълүмат чыганаклары белән эшли белү осталыкларында күрсәтте. Финалга үтеп, һәм шушы эшлектә җиңүчеләр арасына кермен дип уйламаган идем. Бу минем өчен бик зур бәхет һәм ТНВ-дан син жиңдің деп шалтыратқаш, шынанда иларға да білмедім, күлерге да білмедім, өзінде башта шанмадым. Диплом алуқына қолмадылар, телестудия білінде тоныштылар, томашашылар алдында шығыш ясап, азымы көпмі камераларға да иеләштілер, ең мүхімі ұлаша коллегалар білен тоныштылар. Кім біле келешекте зұр ұмышларға ерішіп, ТНВ-ның тонылған журналистлар көбі ұлық, оларының да фотосүретлері мерді әлініп тұрашақ. Әмі әліге білім алу, фундаменталь фәннәр, дүния тәжірибесіндә таянып, заманша оқыту алымнары, теория һәм практика. ТНВ-дан грант тұтушыларына университетта актив ижади тұрмыш күте. Татар журналисты болу үшін тіліні камил бөлігіне жетмей хүнәри ұсталық та керек. Профессиональ білім, телевизион текст язғанда да. Операторлар белән бір командада эшләп, төрле шартларда интервьюлар алғанда да, вақиға орыннарынан стендап яздырғанда да керек. Грим бүлмәсендә эфирға әзерләнгәндә да. Республиканың түп яңалықларын турыдан-туры эфирда тамашашыға жеткіргенде де. Әйде ТНВ-ға профессионал милли телевизион журналистларын әзірләу үші бірінші шундай проект, һәм ол соңғысы түгел. Финал болды, әмі ләкен конкурс шуның білен бітмей. Біз ел сайын бұл конкурсын өткерешек, біз һәм яңан талантларын әзіләп, олардан журналист ішіләп, бізге кадрларын тұплайшақпыз. Конкурсның пулу факты үзе бик зур әйбер. Милли кадрлар әзерләү юнәлешендә, бу максатчан әзерләү юнәлешендә зур адым дип саныйм мин. Башка безнең оешмалар, ведомстволар, министрлыклар да кушылыр дигән өметтә калам. Хәзер җиңүче кызларны имтиханнар, университетта белем алу һәм ТНВ каналында даими практика узу көтә. Бу чарада якты киләчәк хакында уйлану өчен дә сәбәпләре бар. Айгил Бәдретдинова, Андрей Сентальцев, Яңагасыр каналы. Безнең репортажларга эләкмәгән атна хәбәрләрен Данил Сафаров туплады. Кадак вакыты. Веронику Кастро в фильме «Богатые тоже плачут». Исәнмесез. Президент инаугурациясыннан соң хакимият кәнәфиләрен бүлешү кызды. Хәтта елауларга кадәр барып җитте. Байлар да елый диләр. Хисап палатасы рәисе Голикова кәнәфие белән хушлашу сүзендә күз яшьләренә буылды. Я благодарна аудиторам и коллективу счетной палаты. Бу кадәр хисси чыгыштан соң депутатлар аяк үрә басарга мәҗбүр булды. Балавыз сыгу дәүләт эшлеклеләре арасында модада хәзер. Аны 2012 елда Путин үзе кертеп җибәргән иде. Тик Голикованың ник елаганы аңлашылмады. Аның чыгышы хисап палатасының уңышларына багышланган иде. Шушы уңышларга шатлану күз яшьләре идеме бу, әллә кызыктыргыч вазифадан кулак кагу үкенеше идеме? Шалладагы бер депутатның ярдәмчесе хатын эзли. Эшләгән-эшләгән дә понимаешь, кызлар белән йөрергә вакыты булмаган. Булачак хәләл җифете белән ул шактый үзенчәлекле итеп табышмакчы. Тоткан да машинасы тәрәзәсенә ищу жену дип язып куйган. Шалтыратучы кызлар булгандырмы, белмим, әмма журналистлар аптыратып бетергән бишараны. Корреспондент кызлардан сайласа гына инде хәзер хатынын. Көлкеле хәл түгел. Тормышта үзен тапкан, ныклап басып торучы яшьләр арасында мондый проблема еш очрый. Фатиры, машинасы, малы бар, әмма хатыны яки ире генә юк. Шаллы депутаты ярдәмчесенең бу тәҗрибәсе уңышлы чыкса, ярты шәһәребезнең машина тәрәзәләрендә игланнар пайда булмагае. Әмма егет хатын тапкандырмы, белмим. Шулай да үзенә менә дигән бушлай пиар ясап алды. Анысы өчен бишле. За изобретение ставлю 5, а по предмету неут, неут. Атна 10 көннән җәй җитә. Җәй ул каникул шырыгына түгел, ә балаларны компьютер, телефон, планшет ише гаджетлардан бераз гына булса да аерып тору мөмкинлеге. Элек бала чага урамда нәрсә таба, шуның белән уйный иде. Шуңа күрә фантазия да яхшы эшләгән. Ә хәзер фантазияны җигәсе юк. Чөнки программистлар безнең өчен инде барысында уйлап чыгарган. Шулай да бар икән әле ул бәхетле бала чак. Әлеге видеоны карагач шулай дип уйлап куясың. Игътибарыгызга Арша районы Түбән Пшалым авылы циркы һәм аның артистлары. Ана кәшәнең ничек борчылып йөргәнен күрегез. Ә балалар дрессировкадан ничек остарган. Менә нинди булырга тиеш ул шын каникул. Сау булыгыз.
Ботнаның иң истелекле спорт вақиғасы Қозанға дүнге кубығын алып келулері Россияда ол бірінші тапқыр. Үш күн Қозанның нақ өзегінде тұрды, һәм тілеген һәр кім фотографияға түше алды. Кубықның бізге келуі чемпионатқа енді санаулы күннер қалып баруы белгісіде. Шәһәр мундиальны қарша алуға 97%-ға әзір. Урамларны тәртипкә китеру, яшелләндіру кебек вақтыгәгішләр түгелләнеп килә. Дөнья чемпионатына 28 күн қалам. Қазандағы тұрмыш турында. Ләйсән Сабирова. Менә ул 6 континент һәм 50 илдә йөрүп чыккан кубок. Ул 6 килограмм ауырлыктагы чисто алтыннан ясалган. Без аңа кабыла алмыйбыз, ләкин инде 2 айдан ул кайсы төрлинең җыелма командасы кулында булачак. Әлеге кубокта дөнья күләм футбол сөйүчләрнең шатлыгы, бәхетле чагыла, кемнең кайсы илдән, кайсы милләттән булуына карамастан, мин ышанам, бу кубок яш футболчыларны яңа җиңүләргә илһамландырыр. Россиядә беренче тапкыр ул 3 көн буе 1000 еллык мәйданда торды. Казанлылар фотога төшү өчен озаклап чират китте. Мин аны күрдем, бу социаль шәһәрләрдәге фотолар астына иңгеш куелган язма иде. Чемпионатны футболны көтеп торабыз инде. Ышанабыз, безнекеләр яхшы уен чыгарырлар, тырышырлар дип. Билгеле кунаклар килгән җиргә һәр хуҗа йорт тирәсендә тәртип сала. Казаннан кунаклар бай тәсирләр белән китсен өчен башкалада комплекслы шал баралар. Кунакларны каршы алуга Казан 97%-ка әзер. Менә май ахырына кадәр чәчәкләр утыртып бетерәсе бар. 23 мең квадрат метр мәйданда гөл бакча барлыкка киләчәк. Башкаланың чәчәктән ясалган үз футболчысы да булыр дип көтелә. Футбол булган маршрутны бизнес дисен әйткәндә, аэропорттан алып менә бу стадионга кадәр. Ленин дамбасы, Оренбург тракты, Петербург, Декабристлар, Сибгат Хаким урамнары чемпионатка 40 лап участокта юл ремонтлана. Казанлыларга уңайсызлыклар ясамас өчен эш негизде тинле бара. Тротуарлар эшлибез, чемпионатка әзерләнәбез инде. Тырышабыз тез-тез эшләргә. Работа до 1 июня. Эшләр шуннан да 1 июньгә кадәр төгәлләнергә тиеш. Бүген һава торышы бу мөмкинлекне бирә. Безнең йолдызучылар үз участокларында эшләрне тулы көченә башкара. Шуңа күрә тиешле вакытта барсын да төгәлләрбез дигән өмет бар. Иминлекне тәэмин итү максатыннан махсус режим кертелә. Әйтик, 1 июньнән 17 июльгә кадәр Казан күгенә рөхсәте булган очкычлар гына күтәрелә алачак. Казан суылгасында йөрүдә шикләнә, хәтта балык тотарга да ярамый. Юса штраф. Чемпионат вакытында транспорт йөрешенә үзгәреш кертеләчәк. Аэропорттан шәһәргә махсус электричкалар җибәрелә. Футболчыларына, делегация вәкилләренә, журналистларына ертәсе транспорт әзер. Йөртүчеләр махсус дәрес алган. Кунаклар белән ничек аралашырга, объектларга ничек керергә, гадәттән тыш хәлләрдә нәрсә эшләргә барысын да белән инглиз телләрендә чарлаганнар. Шәһәр турында сорыйланмы күбрәк? Шәһәр сезнең Казанда ятмадыр. Ринат Сәгъдуллин Универсиада, Олимпиада, Конфедерациялар Кубогында кунакларны йөрткән чемпионат вакытында иң тәҗрибәлеләрне генә тупладылар. Андый менә тугыз графикын сез әзерме? Әзер. Чемпионат вакытында ким дигәндә 200 мең турист килү көтелә. Татарстанга килгән һәр кем республика турында матур хатирәләр белән китергә тиеш. Шушы максаттан бай туристик программа төзелде. Рахим ТГС, добро пожаловать, welcome. Казан буенча туристларны милли рикша һәм 2 катлы автобуслар йөртәчәк, ретро-трамвайда җилдертергә була. Музыкаль төнге автобуста йөреячәк. Казан Кремлендә Третьяков, Эрмитаж, этнографик һәм дәүләт тарих музейлары төпләнәчәк. Театрлар сезонын озайта, афишада иң шәп спектакльләр. Җирле аш-су осталарында махсус футбол менюсы тәкъдим итәргә уйлый. Гаилә үзәге янындагы фан-зонада 1300 килограмм авырлыктагы чәк-чәк пешерәчәкләр. Монда ук туристлар татар Татарстан буенча виртуаль сәяхәткә китә ала. Болгар белән Зиядә дә китәләр. Таска биргән интервьюсында әзерлекне президент югары дип бәяли. Чемпионат көннәрендә Казанда нәрсә уздырылачагы, эшнең ничек оештырылачагы билгеле. Хәзер иң мөһиме ведомство министрлыклар арасындагы хезмәттәшлекне эшне көчәйтү. Без күпчелек хезмәтләрне тест рәвешендә тикшердек. Шул исәптән уеннар вакытында юл хәрәкәтен оештыру мәсьәләсендә. Димәк, Казан акрынлап халыкара чара режимына күчә. Кубок башкалага бәйрәм мөхите калдырып китә. Ләйсән Сабирова, Ринат Сафин, Марат Сейдгараев, Йон Газыр каналы. Бүгінгі шулар бір отнадан адымнар уақытында шырашырбыз. Исән емін болығыз.